Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатинол гатаба кайбер темалар турында. Карантин бетерелә. Татарстанда Роспотребнадзор хезмәте йомшартуга яңа үзгәрешләр керткән. Чаллы күпләп кар явуга каршы тора алмый, коммуналь хезмәтләр тулы көчкә эшли. Чаллылар аларның эшен ничек бәяли? Гомрә юлына чаллылар хаҗга барырга әзерләнә. Карантин бетерелә. Бу ковидлы авырулар белән контактта булган, ләкин үзләрендә ОРВИ симптомнары булмаучыларга кагылам. Башка аларга 7 көнлек изоляциягә китәргә туры килмәячәк. Баш санитар табибның бу хактагы карары 6 февральдән гамәлгә керде. Бу исә COVID-19 белән хәл яхшыра дигәне сүз түгел. Киресенчә, ул яңадан начарланды. COVID-19 таралу дәвам итә. Авыру темпы 2 тапкырдан да күбрәккә арткан. Узган атнада яңа коронавирус инфекциясе диагнозы 1500-дән артык кешегә куелган. Элегрәк бу күрсәткеч 611 булган. Алга таба хәлнең начарлануына юл куймас өчен барлык масса күләм чаралар вакытлыча кичектерелә. Тенденция пока у нас, Наиль Гамбарович, не снижается. Нагрузки на амбулаторно-поликлинические службы и на скорую остаются на высоких цифрах. Мы договорились с нашими управлениями культуры, спорта, другими учреждениями, с тем, чтобы пока отложить проведение всех массовых мероприятий в домах культуры, в центрах, где собирается большое количество граждан, особенно детей. Авыручылар саны арту сәбәпле барлык шифаханәләр узган атнадан башлап ялларсыз эшли башлады. Бу хакта сәламәтлек саклау идарәсе башлыгы Александр Николаев белдерде. Во всех поликлиниках города развернуты дополнительные кабинеты для оказания пациентов помощи в неотложной форме. Все лечебные учреждения города работали, в том числе и в субботу и воскресенье. Йогышлы авырлар хастаханәсе һәм 5-нче шәһәр хастаханәсендә ОРВИ һәм COVID-19 симптомнары булган пациентларны кабул итү өчен 2 провизор госпиталь үз эшчәнлекләрен дәвам итә. Лилия Гатина, Эльмира Гайнуддинова, Ленар Султанов, яңалыклар. Башка темаларга килгәндә, Татарстанда соңгы тәүлектә COVID-19 коронавирус инфекциясе йоктыруның 1305 яңа очрагы ачыкланган. Татарстанның сәламәтлек саклау министрлыгының матбугат хезмәтеннән хәбәр итүләренчә, 10 кеше чирне читтә йоктырып кайткан, калганнары башка авырлар белән аралашу нәтиҗәсендә эләктергән. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның тагын 278 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 7 февральгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 56,900 очрагы билгеле. Аларның 40,459 терелгән, 134 узган тәүлектә. Чаллы күпләп кар явуга каршы тора алмый. Шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе 1-нче урынбасары Илья Зуев белдергәнчә, автомобиль юллары предприятиесе эшне тәүлек әйләнәсе туктатмый. Көн саен кар чистартуга 100дән артык техника һәм 90 эшче җәлеп ителә. Коммуналь хезмәтләр, шулай ук тротуарлар һәм йорт ишегалларын кардан чистартуга җәлеп ителгән. Чаллылар аларның эшен ничек бәяли? Бу хакта алдагы материалда. Ужас, я скажу. Вот что я могу сказать. Это же машины на брюхе ползают. Мы, знаешь, по колено ползаем. Кар боткасы юлларда чокырлар, кар таулары. Яңа шәһәрнең 17-нче комплексында яшәүчеләр шундый картинаны күзәтә. Машиналар батып кала, җәяүлеләр карга бата. Синоптиклар фаразы буенча 2 көн эчендә айлык норманың 30% күләмендә кар яуган. Машина застревает невозможно. То есть единственное место это вот стать около подъезда, но тогда люди не могут ходить. Ну вот 17-18 это вообще самые такие комплексы. Наверное, грязнее нигде нет. Где-то чистить, у нас вот так. Вот у меня мама в 27-м живет, у них очень хорошо там все чистить. Калын кар катламасында 17-нче һәм 18-нче комплекслар гына түгел, чаллылар бу исемлекне арттыра гына бара. 54-нче комплекста да карны чистартып өлгерә алмыйлар. Как так, непонятно. Вообще вот колея по колено идешь, очень плохо чистят. Вот именно вот в этом комплексе. И напротив авто 1. Там вообще не чищено. Все буксуют вот именно на этом пятачке. Машины поставить некуда, потому что каша. Я очень недоволен. Табигать күренешләренә каршы көрәш тукталмый, ләкин үз вакытында аның нәтиҗәләрен дә чистартып өлгереп булмый, дип белдерә 25-нче комплексның ишегалдан җыештыручысы. Ну, выходим мы в 4, полпятого, и пока не стемнеет. Так что как-то так. Нагрузка большая, снега много.
Только успеешь вычистить один подъезд, второй заваливает. Коммуналь хезмәтләр сүзләренчә, быелгы кышта алар аеруча ашыгыч режимда эшли. Бер көнгә алар 2-3 йорт территориясын чистартырга өлгерә. В первую очередь убирается заезды, внутриквартальные дороги. Потом уже под лопату дворники тоже очищают тротуаров, подходы к подъездам. Территориаль иҗтимагый үзләре рәисе белдергәнчә, автомобиль хуҗалары үзләре дә өстәмә мәшәкатьләр тутыра. Ну вот стоят машины, объявления на каждом подъезде висят, где все написано, что будет уборка от снега. Но вот они стоят, видите, вот проблема в этом, вот не все такие добросовестные. Шалда көн сайын кар чистартуга 1200 ишек алды җыештыручысы чыга, 130 берәмлектән артык техника җәлеп ителә. Ләкин шәһәрдәшләрнең фикерләре буенча бу гына җитми. Лилия Гатина, Эльмира Гайнудинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Шолы мусульманнары бүгін гомрә хаҗына юл тотты. Алар Сидоровка бистәсендәге Ихлас мәчетендә җыелышты. 48 кешедән торган хаҗилар төркемен Иман Хатип Инсаф хәзрәт Сәүбанов җитәкли. Әйтергә кирәк, кеше хаҗга 16 шәһәрдәшебез барга теләк белдерде. Моннан тыш Казан, Кукмара, Самара һәм Свердлов өлкәләреннән дә хаҗилар төркемгә кушылачаклар. Иртәгә алар көндезге сәгать 12дә Сауд Гарәбстанында булырга тиеш. Шәһәребезгә хаҗилар 11 көннән соң кайтачак. Biz inşallah bu izgi jirlerde Allah Rabbimizden barşabız işinde sırayacakbız. Şehirimiz için, cumhuriyetimiz için, devletimiz için Allah Subhanahu ve Teala barşabızga da bəxit ve saadet, şadlık ve kuvaniş, tevfik ve hidayet, sağlıkta, selametlikte, tinçlikte, bəxitdə yaşarga nasiplerden kılsın deyip. Тәмле файдалы һәм үтемле бәяләрдән Камчатка балыгы һәм Увылдагы ярминкә күргәзмәсе янәдән шәһәрдәшләрне сөендерә. Балык деликатесларының зур ассортименты барлык тәм-том яратучыларына да заугына туры килә. Аларны Green сәүдә үзәгендә алырга була. Инде күп кенә шоуларга яхшы таныш булган Камчатка балыгы һәм Увылдагы ярминкәсе янәдән шәһәрдәшләрне һәм шәһәребез кунакларын сөендерә. Киштәләрдә затлы диңгез балыкларының 35тән артык төре тәкъдим ителгән: чавыча, нерка, акбалык, кижуч, палтус. Барысы да кайнар һәм салкын ысул белән ысланган. Привезли вам более 35 видов рыб, холодного копчения, слабосоленое, горячего. Ну и, конечно же, всеми любимую — это чавыча, царица лососевых рыб называют ее. Эта рыба богата витаминами и микроэлементами. Буквально 1-2 бутербродика организм насыщается 7 аминокислотами. Смотрите, как она лосится. Это натуральный рыбий жир, омега-3, омега-6. Күп кенә шоулар ярминкәгә бик теләп килә. Камчатка балыгы һәм Увылдагы бик файдалы гына түгел, бик тәмле дә. Яракынчыш продукциясы сыйфаты һәм янә әзерләнгән булу белән аерылып тора. Шулай ук бирдә ярмалы Увылдык та алырга була. Һәм булар барысы да үтемле бәяләрдән. Как только узнала, что они приехали к нам в город, мы сразу же пришли. Самые первые покупатели. Очень нравится нашей семье, постоянно у нас застолье. Очень любим кушать ее, без рыбы никак. Пробовали, да, уже несколько раз покупали. Очень вкусная. Чавычу взяла, да, и вот брюшко взяла. Вот, тиша. Постоянно приходим, постоянно берем, нарадоваться не можем. Белорыбица хорошая, и горбуша попадает хорошие. Камчатка ярларынан тәмле балык һәм Увылдыкны 12 февральгә кадәр Green сәүдә үзәгенең 1-нче катында сатып алырга була. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам, исән имин булыгыз. Приглашаем на Камский промышленный форум 2022 и специализированные выставки в рамках него с 15 по 18 февраля в ВЦ «Экспо Кама». С 7 по 12 февраля. Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. ТЦ «Бин», 1-й этаж. Игорь Маменко. 12 февраля. Концертный зал имени Сары Садыковой.